Шулпан мәдәният үзәге Казан шәһәр филармониясының төп концерт мәйданчыгы. Ел башыннан бирле биредә берсеннән-берсе кызыклы чаралар уза. Татарстанның атказанган артисты Сирина Зәйнетдинова концертын хәбәрчебез Мөршидә Җиһанда күреп кайтты. Сирина Зәйнетдиновага әлеге сәхнә бик кадерле. Нәкъ менә Шулпан үзәге ачылганда аның таланты республика күләмендә Татарстанның атказанган исеме бирелеп бәяләнде. Әмма җырчыга исемне халык бирә, ә тамашачы аны беренче җырыннан ук моңлы сандугач дип атады. Иң яраткан җырларының берсе Яшәү яме. Аны тамашачыга таныткан җыры да шушы. Җырның сүзләрен дә, көен дә Гөлнур Айзат иҗат иткән. Концертта аның исеменнән кызы Назлыгөл котлады. Сезгә дә Гөлнур Айзат әниемне, сезнең бик күп җырларның авторыннан, буа ягыннан бик күп кайнар сәламнәр. Бик зур рәхмәт сезгә, иҗади уңышлар. Сирина Зәйнетдинова иҗатында Гөлнур Айзат исеме аерым урын алып торуы юктан гына түгел. Аларның иҗади дуслыгы ашыктырма вакыт, рәхмәт тормыш, моңлану җырлары белән сыналган. Концерт программасының исеме дә Яшәү яме дип атала. Сирина бит халкыбызның моңлы сандугашы. Менә аның белән шул хәлле рәхәтләнеп, ләззәтләнеп кенә эшлисең. Аның моңын һәрвакыт тыңлап торасың. Бу концерт шундый җиңел куелды. Без инде монда әз генә сюрпризлар да, бүләкләр дә әлбәттә куштык. Чөнки бу концертның исеме Яшәү яме дип атала. Менә безнең яшәүбез ничек шушы концертта шулай. Шуңа күрә барлык борчу, хәсрәтләрне онытып, бар тик кешеләргә шатлык, бәхет өләшергә генә кирәктер дип уйлыйм. 4 тапкыр Болгар радиосының милли музыкаль премиясе, Татар моңы, Рәшид Вахапов конкурсы лауреаты Сирина Зәйнетдинова моңлы җырларга өстенлек бирә. Халыкчан тембрлы тавышын тамашачы бик тиз таный. Җырчы буларак халыктан килгән моң һәм тамашачы күңеленә үтеп барып җиткерә белә торган һәр җырның ноктасына үтеренә кадәр тамашачыга җиткерә алган шәхес һәм халыкчан җырчы диярем. Моңлы кешенең язмышы да үзенчәлекле була диләр. Шулай бит Сирина менә шушы сүзләргә бик нык туры килә торган зур шәхес дип уйлыйм мин. Шуңа күрә аның концерты да бик тә үзенчәлекле бара. Елата да, көлдерә дә, елмайта да дип әйтегәйме. Бик ошый, Аллага шөкер, күңелле концерт, күптән көтелгән концерт. Төп чыгышы белән Сирина Нурлат районы Үрнәк авылыннан. Андый исемле авылдан булу үзе бер җаваплылык өсти. Хөрмәтле Сирина, хөрмәтле милләттәшләр, мин үзем Бөтендөнья татар конгрессы исеменнән, Казан бүлеге исеменнән, Нурлат халкы исеменнән, туган ягыннан Сиринаның һәм инде Нурлат районының хакимият башлыгы Алмаз Ахметшин исеменнән дә бик зур рәхмәтләр әйтәсе килә сезгә, тамашачыга, шулай сезнең иҗатыгызны күреп, карап, сокланып, без дә килдек. Аллага шөкер, сез инде Нурлат районында булганда халык өчен бер Казанда булган бер йолдыз. Туган як, әти-әнигә багышланган җырлар аеруча тойгылы. Яшәү яме концертының беренче бүлеге тамашачыны туган авылына, туган нигезенә алып кайтты. Әтисе Фәнис истәлегенә башкарылган җыр да үзәкләрне үзәрлек. Залда утырган әнисе Фатыйма апаны гына түгел, тамашачыларны да елатты. Әлеге концертка әзерләнгәндә якыннарының ярдәмен тою зур көч биргәндер Сиринәгә. Минем хатыным авторына Сирина Зәйнетдинова концерты, шуның белән котлыйм мин аны. Вот чәчәкләр медаль килдем анарга. Айратның кулында чәчәк бәйләмнәре икәү булуы да очраклы түгел. Берсен хатынына, берсен кызына дип алган. Әнисе белән сәхнәдә Илвина да җырлады. Мин кичкенә чактан бирле әниемнең тавышын ишетеп, аның җырларын бергә җырлап үстем. Ул мине кичкенә чактан ук җырларын өйрәтте. Сәхнәгә дә бергә чыктык кичкенә чактан һәм мин бик горурланам. Минем әнием шуның хәтлек талантлы, шундый матур тавыш белән яулаган кеше өчен мин бик горурланам.
Сирина Зайнетдинова концертын Рөстәм Закиров, Илгиз Зәкиев, Рафаил Якупов һәм Казан бию ансамбле артистлары чыгышында ямьләде. Очрашулар көтеп яшәгән тамашачы өчен 2 сәгатьтән артык барган концерт бер мизгелдәй үтте дә китте. Сиринәнең ашыктырма вакыт җырындагыча күрешүләр әлегә җырлар булып кала. Мөршидә Җихан, Айрат Каюмов, Татарстан яңалыклары.